Что такое космонавт Советского Союза? Это дисциплина, это человек, на которого все ориентируются. Тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары һәм ветераннар хәрәкәт активистлары шәһәрнең туган як тарихын өйрәнү музеена һәм иске зәйнен төзекләндерелгән яр буена экскурсия кылдылар. Серебряные копейки, одну, вторую копейки. И каждый, наверное, вспомнит, что где-то у него находится своя любимая монетка. Вот сегодня мы Без районның гына түгел, республиканың горурлыгы булган музейда булуыбызга бик шат. Беренчедән бу республикадагы беренче булып оештырылган музейларның берсе, икенчедән биредә һәр вакыт туган як тарихын өйрәнүне максат итеп куелган белгечләр, фәнни хезмәткәрләр эшләй. Безне зурлап, хөрмәтләп каршы алулар өчен рәхмәт аларга ди Геннадий Халиуллин. Сәфәр музей заллары буйлап галәмгә чыга 60 ел тулуга багышланган экспозицияне караудан башланды. Музей хезмәткәрләре зәй тарихы турында тулы мәгълүмат бирде. Галәм һәм зәй темасына аерым тукталды. про космонавт. Музейда кешенең космоска беренче шушына багышланган бай күргәзмәне карадык. Музейның үзе һәм район тарихы турында кызыклы мәгълүмат алдык ди Сәгыйть Рәхмәтуллин. Экскурсия мәктәп тавындагы Кызыл мәйданда дәвам итте. Аннары кунаклар яр буйларын карап чыктылар, пляжга төштеләр. Олы яшьтә булу сәбәпле алар мондый урыннарда яшь булмыйлар. Шуңа күрә һәр кайсы биредәге матурлык белән хәзерләнде. Яр буе миңа бик ошады. Биредә өлкәннәр һәм балалар өчен шундый яхшы идеалый турны булдырылган. Тауда менә дигән күренеш ачыла. Күзәтү идәнчекләре тәэсирләндерде ди Валентина Миннебаева. Сәфәр шәһистәл артында дәвам итеп, анда катнашучыларга исәнлекле бүләк тапшырдылар. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.